Аскан иле, осабалар иле, хаклай күпме тарих үткәнде. Ил агаһы кирәй мәргәнде, белә бетә башкорт иләве. Тарих булып ташка басылгандыр, салаваттың бездә булганы. Кыйгады һәм кабыяр, кадансы һәм кушкилде, Сураш һәм үтәш дигән авылдарды үтеп киткән безнең башкорт батыры. Күпме елдар аскын башкорты үз телендә укый алманы. Үз теленнән мәхрүм ителгәс, ситят булды уга ватаны. Килеп еткәс аскын геренә, замананың ыңгай елдәре, белем алгас эссе телендә. Рух уянды халкым күңлендә. Шатланып та, горурланып та, өндәшәһем килә барыгызга. Яратамын туган йөрөмдө, яратамын туган телемдә. Караһалар кайһы вакыт, бармы тыеп башкорт аскында. Бар тимен мин, горур гына, иле өсөн янып, көйеп барган башкорттар бар аскын йөрендә.